Бисмиллаһир Рахманир Рахим. Хөрмәтле милләттәшләр, газиз кардәшләр! Бөек Җиңүгә 75 ел тулуга да санаулы гына көннәр калып бара. Шушы уңайдан Бөтендөнья татар конгрессының Башкортстан вәкиллеге шигъри бәйге игълан итә. 2020 нче елның бишенче маена кадәр Башкортстанда туып үскән шагыйрьләрнең әсәрләрен укыганны видеога төшереп, түбәндәге электрон адреска яки телефонга юллагыз. Видеоны смартфон, айфон һәм башка җайланмаларга төшергәндә горизонталь форматны сайлавыгыз сорала. Видеолар Башкортстан вәкиллегенең социаль челтәрләрендә һәм YouTube каналына куелачак. Бу изге эштә катнашып, сугыш явында башын салган, сугышның бар михнәтен татып, безгә, киләчәк буынга якты күк бүләк итүче ата-бабаларыбызны искә алсак, икенче яктан үзебезнең якташ шагыйрьләрнең әсәрләрен яңгыратып, рәхмәтебезне белдерербез. Сугышны һәм халкыбызның батырлыгын онытырга хакыбыз юк.